Да, Раян абый заданиеләрен ясый башлады. Аңа логопедическийдан өй эшләре бирәләр хәзер. Ул быел логопедический группада йөри. Менә аңа нәрсәләр эшләргә кирәк булачак. Ну ладно, моны әкренләп кенә кара баш, карый башларбыз. Менә Хозин Раян язган монда. Индивидуальное занятие среда и пятница сине. Да? Син ничесең хәзер? Улитку рисую. Вот улитка ясый. Такая красивая. Бый, да? Мне нравится. Төрле төсле итеп ясарга куштылармыни? А? Төрле төсле итеп ясарга куштылармыни? Разными цветами, что ли, сказали? Да. Я еще дом не доделал. Это делал. Ралина тут как тут, кызымка минем. Кая барабыз? Абыйсы берәр карап тор инде, Раиф. Мин хәзер берничә көн төшергән видеоларымны югалттым кичә. Нишләптер алар минем удалились интернеттәген. Шуңа күрә менә бүген яңадан төшерә башладым инде. Ты как лежишь? Что у тебя тут за бардак? Кызым. Ул синең наушникларың ашый, походу. Бир әле. Әле дә дивләүне. Кая киттең болай? Җыендың. Да не, Геннадий сказал, там где лопает. Кул аргач, бармаклар аргач, шулай иттереп разминка ясарга куштымыни? Телевизорны сүндерергә кирәк, әмма а то аның белән отвлекаешься бит. Нет. Нишләп нет? Я буду смотреть. Сүндерергә кирәк улым. Нет. Алика, ты показал подписчикам костюм карате? Ансы бар бугай. Вот поставлю, ансы калган, ансы не удалилось да. Ансын куярмын. Да, берәү бар, бер видео калган кичәгедән. Сейчас покажу мои карате. Не надо, не надо. Все, все, все. Сейчас я тебе скажу, какие упражнения делать. Садик, садикта кайсыларын эшләдегез? Менә монысын эшләдегез, бу нәрсә? Нинди нәрсә бу? Нинди буква? Учим буквы. Первая буква алфавита какой? Да не прощат, говорят, что там надо делать буквы. Кара, учим буквы дигән менә кара. Учим буквы. Нинди буквы бу ясап куйдың син монда? А, это главный звук, так как во рту Мы говорим. преграды нет. Хм. Вот. Ну, укый башласаң. Стихотворение дә ырга кушканнар әле монда. Хәзер мин не помню, конечно. Ачып карыйм мин аны, нинди упражнениеләр ясарга кушты. Менә бу якның сүзе бугай әле анда. Точно. Теге атнада менә боларны язып чыккан идек, монда кошмар. Менә боларны. Нәрсә әзрәк ярады әле. Менә монысы воспитательница яздырган дәфтәре. Өйдә язып бетерсен дип биреп җибәрде. Үзе язган булса, бу моны нормально язган әле. Син моны үзең яздыңмы соң? Улым. Бу дәфтәрне үзең яздыңмы? Менә моны, чыганнан. Матур язгансың. Я еще не еще я доделаю. Ничесең анда? А тебе обычно голодаш. А? Обычно голодаш. Или мама. Син дә укыйсыңмы ни, кызым? М? Син дә укыйсыңмы? Әйдә киттек. Раянга Наталья Геннадьевна Когда поиграешь, не забудь убрать куклу на место. Это уберем пока, давай. Раянга Наталья Геннадьевна нәрсә кушты әле? Писать имя. Әйе, үзенең исемен яза. Я не знаю. Син бит беләсең, улым, мин сине өйрәткән идем бит инде. Я думала, я была уверена, что син аны уже яза беләсең. Ә син нәрсә? Опозорила маму? Давай быстро. Вспоминай. Или тебе написать? Давай, я напишу, и будешь потом 100 раз написать. Вот сюда писать. Один только раз. Давай. Давай ручку. Я, и потом я на другую страницу. Вот так тебе вас учат, да? Да. Ой. А надо обычно карандашом это делать? Чем хочешь. И тем, и тем, и другим пиши. Давай. Вот, вот эту страничку всю напиши, Раян. Ну, Раян. только один. Яз, яз. Один только можно? Один раз только? Да, один. Мин аңа әйтәм, бөтен битне язып тутыр, а ул бер тапкыр ди. Издеваешься? Я увижу, быстро яз. Ул үзе шулай утырдымы? Кызым, шулай итеп утыралармыни? Не мозаика. Юк, алай итмә. Хотя бы один. Улым, алай итмә. Кызым, писитәсең, что ли? Монысының да авызында мозаика. Везде мозаика. Ну-ка собрали быстро. Что тут устроили? Это Раинка. Нишлисең син? Каша. Җый тиз әйдә. Җыегыз. Икегез уйныйсыз, что ли, сез? Буламы? Кызым абый диген әле. Ну, что подписчиклар нәрсә дияр ха? Ну, папаша скажет. Ну, что он делает? Нәрсә? Звери. Раев, давай, эй, Раян, давай, он җеп куйыйк әле мозаиканы. Аның авызында икәү инде. Давай җыйыйк әле. Кызым, әти диген әле. Кызым, абый. Ралина. Абый. Ралин. Кая икән абый? Абый диген әле, кызым. Абый. Ралина. Кызым. Җый иде, кызым, миңа. Әти. Әтә. Абый. Әби. Кызым. Абы. Абый. Кызым. Кызым. В смысле куймыйлар? Син үзең барырга тиештер. Конечно. Что за монда ни? Нәрсә бу? Сызылган, бузылган. Ну, телефон белән сиңа это бик авыр эш инде менә бу. Дневникны сезне сорамыйлар инде хәзер, име? Никто не проверяет. А что тут Кемгә кирәк? тырма монда бер нәрсә юк. Бер нинди дәрес, чү. Нәрсә юк та? Әйдә карыйк әле. Менә бу футболканы син чиста улым, иртә понедельникка киярсең, убери пока в комод. Постоянно расписание юк, что ли? Комод, куда сейчас потеряешь, комод засунь. Дополнительные уроки лидер была? Укучылар А постоянный расписание юк, что ли? Юк. Как юк? Юк әле алар, юк, һаман да үзгәреп тора. Бер көнне икенче көнгә уже замена дип яза. Постоянно юк әле аларның һаман да. Ну Ладно, зато карточка эшли башлады инде. Апай әйтмәдеме браслетлар турында улым? Юк. Бесплатниклар турында берсе әйтмәдеме? Бүген ул ни булмады, кайдыр киткән иде. А, Понятно. Бүген дүртле. Нәрсәдән? За неделю ачмыйлар. Сен неделю ачкан инде ул. Историядән дүртле. Булган бит инде ул. Ә, шул бит инде ул. А паризас, в смысле? Шо? Теге иш эшләмәгәндә. Теге атнада, по-моему, без сөйләштек. Кайтып нәрсәле? Теге атнада без, по-моему, Давай. Зачем сзади начинаешь-то ты? Я не пойму. Начинаем спереди, идем назад. Куда ты смотришь? Пиши давай, как умеешь, пиши. Как умеешь, так и пиши. Не, минем Раян улым исемен дә яза алмый. Мин яздым. Ну, вообще. Какой есть, такой есть. Да. А вы сейчас сделаешь мне? Че хочешь? Деление, наверное. Частным числом делишь на 25, наверное. Да. Да уменьшение дигән нәрсә юк. Б. Числами 500. 500 это вот, знаешь, да, там или больше, или меньше. И частным чисел, частным чисел 5125 и 25. Вот между ними что там, или делить, наверное, я так думаю. Менә моны делишь на 25. Часть, часть. Ой. Не мешай абыйга, кызым. 25. Помощница. Глазам. Помощница. Идем син үпи-үпи итәм киләм. Идем син үпи-үпи итәм киләм дә. Это. Тебе нравится? Что это? Ой. Чыгасың бит. Инде же. Должна, должна. Мешай. Часть. Основное слово. Часть. Да, основное слово часть. Вот из этого число 25 часть тебе надо найти. Значит, делим. Наверное, я так думаю. Ну, русча укымадым ич. Я татарча булса да, если белгән булыр идем. Я так думаю, не знаю. Белмисеңмени? А? Белмисең моны? Русча укымадым ич. Хочу укырга. Русча укыганда. Син субашта бит русча укыдың түгелсең? Син русча укыдым. Субашта русча укыдык дип әйтәсең. В смысле? Субашта укыганда русча. Русча укыдым. Рус группасында укыдык дип әйтәсең. Инде анда рус класслары юк инде. Татар класс, анда бер генә класс иде. Безнең попугай чыкты да. Одна, вторая, там, трехчетвертная, фамилия. Бездә дүрттән өч, ә тегеләр трехчетвертная. Беренче өч әйтелә. Карар бу попугайны күптән чыкканы юк ич инде. Юк, көннән чыгып йөри ул зато. Караңгыдамы? Тотылган иде. Минем улым менә мозаикадан шундый матур чәчәк ясаган. Красота? Я еще могу сделать. Хочу. Молодец, улым. А хотите, я еще одну сделаю? И хотите Давай домик. домик? С тебя домик давай. Карагыз әле бу кызны бер генә. Авылга әбигә кайтабыз дигән батынны. Дигән куйма инде, кызым. Алган да яши башлаган. Ну ты хулиганка моя. Бер дә алып куябыз. Каян алдың аны? Каян алдың мамине? Кызым. Не стыдно тебе? А? Обляпы нима? Я один играю. Ты один играешь? Тише, соседи сейчас придут, а то. Кызым тәмлеме? Ипине шулай ашыйлармыни? Мәмине шулай ашыйлармыни? Тишек ясадыңмы шунда? Ай-ай, давай, бир миңа алып куям, бир. Аларын да куймыйлар, кызым. Ипиме мин алай итмиләр. Ә минем улым миңа өч чәчәк бүләк итте. Менә шундый матурларны. Әйе, чәчәк бирде абый миңа. Әйе, чәчәк. Идән юасың, что ли? А? Син нәрсә, идән юасың, что ли? Какай булдымыни? Какаймы? Ай, минем булышым. Кая какай бар менә, кызым? Әйе, тәти булды. Ай, тәти булды. Ой, молодец инде ул минем. Нишлисең син анда? Сүз итәсең, что ли? Май-май? Кызым. Сүз итәсеңме? Зю-зю-зю? Ах, минем булышым. Дәү-дәү үскән кызым. Бу халат нишлим инде? Халатлар киеп. Один-один пока. Один-один. Халатлар, халатлар үзең уйныйм. Правильно, не раздавите, она монда убирается он. Убирается, убирается. Да, кызым? Май-май? Я вас сильный удал. Дудумыни? Очко. Я сам себе так не Тәти, тәти. Эй! Ну куда ты? Тәти итегез менә монда. Әйе, тыкка, менә монысы тыкка ит әле. Монсын. Тык шунда. Тыкка. Он все равно не сможет. Сможет, сможет. Әйдә, Не тыкка. сможет. Давай, ты сам не можешь. Да. Давай старайся. Сам не можешь и говоришь про Ринку. Ты не можешь, да? Мозаики? Да. Ты можешь? Вообще покажи, ну-ка. Покажи. Давай, давай, давай. Рисунок делай. Покажи, как Какой-нибудь ты можешь. ромашку. Засунуть, ну, хотя бы. Хотя бы. А, я знаю. Цветочек. Әйдә, әйдә, тыкка, тыкка Я делай. знаю одну. Э, Где? Кем дисең? Ралиня. Кызым дисеңме? Ралиня. Кызым дигән? Кыз. Кызым. Кызым. Кызым менә. Карина. Ой, кызым. Ира инде Раян. Она мне очень сильно. Ну, она такая девочка, чего ж. Давай скажи всем пока. Ну, попрощайся всем. Всем спокойной ночи пожелай. Всем пока. Спокойной ночи. И до завтра будем встречаться.